Кала хакимияты башлыгы Сираттагы оператив кеңешмәне быел билдәләнәсәк бөек еңүнең 75 еллыгына кагылышлы мәсьәләләрдән башланы. Әлеге мәлдә Бөек Ватан һугышы ветераннарының, тыл хезмәтсәннәренең, лагерь тоткындары һәм башка һугышка кагылышы булгандардың тулы исемлеге төзелгән. Уларның барыһына ла байрам айканлы юбилей медальдары тапшырыласак. Ветерандардың көнкүреш шарттарын Торлак коммуналь хезмәт идаралыгы тикшерә һәм ярдәм итү сараһын барлай. Артабан һөйләшү мәктәпкәсә белем бирү өлкәһенә кагылды. Сибай калаһында бүген балалар баксаларында урын җитешмәүе күзәтелә. Был проблеманы хәл итү максатында Башкортстанда махсус сертификат индерелә башлай. Уга ярашлы ата-әсәләр шундай ук хакка шәхси балалар баксаһына йөртү мөмкинлеген ала. Был сиратты кәметү белән беррәттән шәхси эшкуарлыкты үстерүгә лә булышлык итәсәк. Кала хакимияте башлыгы шулай ук юлдар турышына ла аерым тукталып үтте. В принципе, у нас есть неплохая готовность, мы и технику новую получили, сейчас мы ее маленько дооборудуем, плюс у нас вопросы, связанные с модернизацией дорожной фрезы, то есть нивелир, мы говорим об этом, для того, чтобы к этим работам. Но сегодня озвучивались также сроки прохождения всех процедур, в том числе конкурсных. Хочется отметить, что мы эти основные процедуры все прошли, то есть у нас объемы все отторгованы. Но только вот остается приступить к работе. То есть мы знаем своих подрядчиков по ремонту наших дорог. Юлдарды өлешләтә ремонтлау май байрамдарына тиклем тамамланырга тиешлеге һыдык өстенә алынды. Артабан һүз һаулык һаклауга юнәлтелде. Әле республикала кидү таралуы күзәтелә. Ошыга бәйле безнең калала ла мәктәптәрдә карантин игълан ителә, төрле саралар оештыру сикләнә. Кала хакимияте башлыгы шулай ук җинаятьчелек статистикаһына тукталып үтте. Быел суицидтар һаны кәмегән, ә бына кеше үлтерү очраклары 2 тапкырга арткан. Был тәңгәлдә күрелгән саралар өлешләтә һөдемтә бирә. Таулы касабаһында урамдарды яктырту бындагы җинаяттар һанын 40-ка кәметкән. Кәңәшмәдә күтәрелгән бөтә һорауларны ла барлагандан һуң Рөстәм Авзалов калалаштарыбызга лаеклы наградалар тапшырып үтте. Фидакар тырышлыктары өчен предприятие һәм уешма хезмәткәрләре кала хакимияте грамоталары белән бүләкләнде, һөнәр осталары билдәләнде. Гөлсәрия Абилова, Лиана Кириллова, Радмир Исангулов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте.